أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر Rabbi tammim bil khair amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmətli dinləyicilər. Elhamdülillahi rabbil alamin. Менә тиздән безнең зур кунагыбыз Рамазан айы килеп җитә. Аллаһ субханаху ва тааля кешеләр арасыннан sayлаган пәйгамбәрләрне Мәккәләр арасыннан шәһәрләр арасыннан Аллаһ субханаху ва тааля сайлады Мәккә шәһәрен. Шулай ук көннәр арасында Аллаһ субханаху ва тааля сайлаган җомга көнне. Һәм айлар арасында Рамазан айын. Рамазан шәриф айы. Хөрмәтле җәмәгать, Рамазан шәриф айы килеп җитәчәк иншааллаһ. Һәм шулай ук күбебез белә, шушы Рамазан шәриф айында Аллаһ субханаху ва тааля безгә ураза тотуны фарыз итте. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә шулай дип әйтә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Ey siz iman китергән бәндәләр, сезгә ураза фарыз кылынды. Аллаһ субханаху ва тааля bu Бакара сүрәсенең аяти кәримдә әйтә: Эй мөмин бәндәләр, эй мөмин кешеләр, эй иман китерүче мөмин мусламаннар, сезгә Аллаһ субханаху ва тааля ураза тотырга боерды. Ягъни белгәнебезчә, ислам диненә хәтле башка кавымнар да ураза тотканнар. Хәтта мусламаннар 2-нче хиҗри елга хәтле дә ураза тотканнар. Әмма дә ләкин шушы ураза тоту ихтияри иде. Ягъни фарыз булмаган. Һәм 2-нче хиҗри елында Шагбан айында Аллаһ субханаху ва тааля шушы аятларны индергәннән соң бөтен мусламаннарга да ураза тоту тиешле булды. Һәм хөрмәтле җәмәгатул муслимин, Рамазан айы ул бөтен айларның да султаны. Һәм без шушы Рамазан айын көтәбез. Мусламан кеше ул һәр вакытта Рамазан айын көтәргә тиеш. Чөнки Рамазан айында Аллаһ субханаху ва тааля үзенең бүләкләрен бирә. Һәм шулай ук менә без әгәр дә берәр җирдә бер нинди дә булса да зур кунакны көтәбез икән, без шушы кунак килүенә ничек тә булса әзерләнәбез. Тәмле ризыклар пешерәбез. Иләребезне бизибез. Һәм шушы кунак килүгә, зур кунак килүгә без ничек тә булса әзерләнәбез, җәмәгатул муслимин. Һәм менә без шушы Рамазан айында зур кунак итеп кабул итә алсак, без иншааллаһ бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бик зур бәхеткә ирешәчәкбез. Чөнки Рамазан айы ул зур кунак. Елга бер тапкыр гына килә. Һәм без шушы кунакны хөрмәт итеп, тиешле рәвештә аны каршы алырга тиешбез. Һәм сорау турга мөмкин җәмәгать.
Ничек без Рамазан айын каршы итәргә тиешбез? Әлбәттә, иң беренчедән без кылган гынахларыбыз өчен тәүбә истигъфар кылырга тиешбез. Икенчедән, чын күңелдән, ихлас күңелдән Аллаһы субханаху ва тааля ризалыгы өчен шушы айда фарыз гыйбадәтен үтәп, ураза тотарга тиешбез. Һәм шушы Рамазан айы алдыннан, әгәр дә безнең бурычларыбыз була икән, без шушы бурычларыбызны түләп бетергә тиешбез. Әгәр дә, мәсәлән, без берәр кешене рәнҗеткән булсак, без шушы кешедән гафу сорарга тиешбез. Һәм Рамазан айын каршы алып, без тиешле рәвештә чистарынып, пакланып, шушы Рамазан айына кирсәк, иншааллах, Рамазан айында да Аллаһы субханаху ва тааля безнең бөтен гынахларыбызны да бетерер, иншааллаху тааля. Һәм җәмәгатул муслимин, хәзерге вакытта кызганычка каршы күп кеше куркырга мөмкин. Менә хәзер инде Рамазан айы җитә. Ураза айы бит инде, ураза тотарга кирәк. Без әйтәбез, әйе, Рамазан айында ураза тоту тиешле. Әмма дә ләкин кешенең күңелендә ниндидер куркыныч хисе бар. Кеше курка. Менә мин ничек тота алармын микән? Авыр була микән? Ашамыйча, эчмичә, анда 14, 15, 16 сәгать ураза тотып авыр бит инде ул. Ничек инде мин ашамыйча, эчмичә йөрермен дип кеше уйлый. Һәм бу фикер каян килә? Шайтаннан килә. Һәм ураза вакытында, ураза тотар алдыннан без шушы шайтанны һәм үзебезнең нәфесебезне җиңәргә тиешбез. Ничек? Аллаһы субханаху ва тааляга тәвәккәл итеп. Чөнки Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә нәрсә дип әйтә? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вус'аха. Ягъни Аллаһ субханаху ва тааля сезгә бернинди дә авыр йөкләнергә теләми. Һәм шулай ук шушы Бакара сүрәсендә Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср. Ягъни Аллаһ субханаху ва тааля сезгә нәрсә? Җиңеллек тели, авырлык теләми. Шушы ураза аятларында Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: Мин сезгә җиңеллек телим, авырлык теләмим. Әгәр дә сез ураза тота алмасагыз, башка айларда тотарсыз. Яисә сез сәфәрдә булсагыз, яисә сез хәзерге вакытта авыру хәлдә. Рөхсәт ителә, башка айларда тотарга да мөмкин. Димәк, Аллаһ субханаху ва тааля безгә җиңеллек тели. Һәр вакытта Аллаһ субханаху ва тааля безнең халәтебезне белеп, безгә һәр вакытта Аллаһ тааля җиңеллек тели һәм җиңеллек бирә. Күп кенә мусульманнар ураза тоткан вакытында әйтәләр: шундый җиңел икән, шундый җиңел, шундый рәхәт ураза тоту. Чөнки Рамазан айында җир йөзендә булган бөтен мусульманнар ураза тота. Уйлап карагыз, җәмәгатул муслимин, күпме кеше, күпме мусульманнар, яшьләр булсын, картлар булсын, хатын-кызлар булсын, ирләр булсын, балалар булсын, бөтенесе дә ураза тота. Менә бу безнең мусульманнарыбызның кеше. Без шушы айда бергәләп ураза тотабыз, аннары бергәләп авыз ачабыз, бергәләп ифтар мәҗлесләренә барабыз, бергәләп сәхәр ашыйбыз. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля шушы бердәмлек аркылы безгә күпме җиңеллек бирә. Ә без үзебезнең нәфесебездән, шайтаннан куркабыз. Ничек була икән дип борчыла башлыйбыз. Чөнки кеше хәзерге вакытта кызганычка каршы ияләште. Комфорттан комфортка, чәй эчүдән чәйгә,
кондиционердан кондиционерға, һәм шушы Аллаһ Тәала ризалыгы өчен бер ай эчендә үзеңне җиңә алмый кеше. Әгәр дә без чын күңелдән Аллаһы Субханаһу ва Тәаләгә тәвәккәл итеп, үзебезнең нәфесебезне җиңсәк, Аллаһ Субханаһу ва Тәалә безгә бик күп җиңеллекләр бирәчәк. Шушы мөбарәк Рамазан айында. Һәм шулай ук җәмәгатул муслимин сорау торырга мөмкин. Менә әйе без беләбез, Рамазан айында ураза тотарга кирәк. Һәм тагын нинди бар гыйбадәтләр, нәрсә тагын кылырга кирәк, Аллаһ Субханаһу ва Тәалә бездән разый булсын дип. Җәмәгатул муслимин, шулай ук Бакара сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тәалә нәрсә дип әйтә? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Шахру рамадан аллазии унзила фихил Qur'an hudan лин-наси ва баййинатин минал худа вал фуркан. Ila al-akhir al-aya. Yani шушы аятның өлешендә Аллаһ Субханаһу ва Тәалә әйтә: Шахру рамадан аллазии унзила фихил Qur'an. Рамазан шәриф айы, ул шундый ай, шушы айда Аллаһы Субханаһу ва Тәалә җир йөзенә Qur'анны индерде. Менә кешеләр сорарга мөмкин шулай ук. Менә ни өчен без Рамазан айында ураза тотабыз? Җавап шушы аяти кәримдә. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәалә шушы Рамазан шәриф айында Кадыр кичәсендә безгә Qur'ани кәримне индерде. Qur'ани кәрим ул кәламуллаһ, Аллаһ Тәаләнең сүзе. Безнең өчен ул туры юл күрсәтүче бер китап сыман. Һәм без шушы Qur'анны укып, Qur'ан белән яшәп, без бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетле булабыз. Һәм бу Рамазан шәриф айында biz күбрәк үзебезнең игътибарыбызны шушы Qur'анга бирергә тиешбез. Шушы Qur'анга күбрәк бирергә игътибарыбызны тиешбез. Кем укый ала, шушы Qur'анны тагын да ешрак укысын. Кем ятлый ала, ятласын. Ә кем дә кем, мәсәлән, шушы гарәп хәрефләрен укый белмәсә, шушы Рамазан айында аның мөмкинчелеге бар. Шушы гарәп хәрефләрне өйрәнер өчен һәм шушы Рамазан айыннан башлап Qur'анны гарәп телендә укыр өчен. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә бөтен мөмкинчелекләрне безгә бирә. Безгә генә аларны алып, файдаланып, кулланырга кирәк, җәмәгатул муслимин. Шуңа күрә Рамазан шәриф айы шулай ук ураза айы да һәм Qur'ан айы. Безгә шулай ук тырышып, Qur'анны өйрәнеп, Qur'анны укып, тәфсирен гарәп телендә дә һәм шулай ук хәрефләрен дә өйрәнеп, иншалла безгә күбрәк шушы гыйбадәт тә кылырга кирәк. Җәмәгатул муслимин, уйлап карагыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер күркәм хадисендә әйтте: "Ман караа харфан мин китабиллаһ фалаху 10 аҗран." Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir күркәм хадисендә, Бухари, Муслим җыентыгында килә ул хадис. Әгәр дә бер бәндә Qur'аннан бер генә хәреф укыса, аңа 10 аҗр савап булачак. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хадиснең дәвамында нәрсә дип әйтә? Мин әйтмим алиф хәреф дип, лам хәреф дип, мим хәреф. Yani alif, la, mim ул бер генә хәреф түгел. Yani alif, бәл aqul alif харфун, ламун харфун, ва мимун харфун дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Yani alif бер хәреф, лам бер хәреф, мим бер хәреф. Димәк без шушы 3 хәреф укыган өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәалә безгә ничә аҗр савап бирә? 30 аҗр савап бирә. Бу гади айларда, гади көннәрдә. Әммә дә ләкин biz Рамазан айында шушы Qur'анны укысак, Рамазан шәриф айында белгәнебезчә Аллаһ Субханаһу ва Тәалә уннан алып 700-гә хәтле
әҗир савап бирергә мөмкин. 700-гә хәтле. Әгәр дә Кадыр кичәсе булса, Кадыр кичәсе 83 ел кебек гыйбадәт кылган гамәлләрен булачак. Ягъни әгәр дә син шушы Кадыр кичәсенә эләксәң, шушы Кадыр кичәсендә Коръәни Кәримнән бер генә хәреф укысан, син 83 ел кебек шушы хәрефне укыдың. Уйлап карагыз, җәмәгатул муслимин. Аллаһ субханаху ва тааля әл-Кәрим. Аллаһ субханаху ва тааля безгә бик күп әҗир саваплар бирә. Шуңа күрә без шушы Рамазан айында шушы әҗир саваплардан мәхрүм булырга тиеш түгелбез. Һәм шушы Рамазан айын тиешле рәвештә үткәреп, Аллаһ субханаху ва тааляга гыйбадәтләр кылып, Аллаһ субханаху ва тааляның рәхмәтенә ирешергә Аллаһ субханаху ва тааля безгә үзе ярдәмче булса иде. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.